Кая гына гомер итсәк тә, һәммәбезнең үз тормыш казаны бар. Ерактагы якын кардәшләр, якындагы кызыклы шәхесләр, күрнекле кешеләр, танылган һәм танылмаган талантлар. Очрашып күрешәбез, сөйләшеп серләшәбез, шаярып көлешәбез. Без һәр вакыт куйда, күп вакыт юлда. Кузгалдыкмы? Киттек әйдә! Ayrılışlar хакында җырласа да, автобуста үзе кебекләр янәшәсендә урын алган, Казанга реабилитациягә килгән әлеге әфәнде, без бүген мәхәббәтле кавышулар, берләшү һәм җылы очрашулар хакында сүз тотарбыз, дуслар. Казаннан Казанга тапшыру буйлысы башкалабызда урнашкан менә инде 2 дистелдан артык бернигә дә алыштыргысыз игелекле эшләр башкарып дан казанган бар тирә-юньне ягымлы гына гөрләтеп, алай да гөрләшеп була икән, дуслар. Ярдәмгә мохтаҗ йөрәкләрне ипле итәгатьле генә тибрәтеп, тирә-юньгә ниндидер тыйнаклык тирәсендәге ямьлелек биреп, мәчет тирәсендә кояшлардай нурлы итеп яшәп килүче үзәктә кунакта. Геройларыбызның күбесе дә гадиләрдән түгел. Әмма Ходай биргән уңайсызлыкларга карамастан үзләренә яшәешкә оптимистик карашны югалтмаган, шаяру һәм юморга ихластан гашыйк, җыр-моңны үз Биредә мин беренче тапкыр түгел. Шуңа да чамалыйм нәрсәнең нәрсә икәнен. Сезгә дә тамашачым күрсәтеп китим әле. Минем игътибарны җәлеп иткән күркәм үзәктәге берничә урынны. Җиткерим, кызыклы һәм файдалы дип тапкан мәгълүматны. Алар биредә бихисап. Сез тормышта дөрес туры юлны ничек сайлыйсыз, табасыз дигән сорау юлысын килә тамашачыларга. Авыр мәсьәлә. Туры мәгънәдә сорау бирсәм дә үзегезгә, күчермә мәгънәдә фикер иткәндә дә шулай бит. Ә менә минем хәзерге янәшәдәгеләргә әлеге мәсьәләне хәл итү күпкә кыенрак. Тик шулай да тапкан инде алар әлеге сорауга җавапны. Барлыкка килгән уңайсызлыкларны уңга борып, кыенлыкларны кирәк икән кырт кисеп, кирәк икән кыюлык күрсәтеп җиңеп, яшәешне тулы мәгънәле, ямьле итеп гомер итү юлын, ысулларын. Биредә беренчеләрдән булып күзгә ташланганы төрледән-төрле сүзсез ярдәмче булырдай күп санлы китаплар иде. Аларның күбесенең авторы Игелек үзәгенең хуҗасы, директоры Мәликә Рафкат кызы Гыйлметдинова. Нәкъ менә әлеге булдыклы ханымның без танышырга теләгән өлкәдәге хезмәт тәҗрибәсенә таянып язылган, тынгысыз эзләнүләре һәм тырышлыгы нәтиҗәсендә дөнья күргән, үзләреннән бер төрле җылылык бөркеп торган һәм иң мөһиме биргә килгән кемнәр өчендер алыштыргысыз белем, яктылык һәм өмет чыганагы булган хайран үзенчәлекле китаплар алар. Китап дигәннән гадәти булмаган Коръәнгә дә күзләрем төште минем. Һәм беләсезме нинди уй-фикерләр йөгереп узды. Әлеге гадәти булмаган изге китап белән якыннанрак танышкандар. Безгә күзләргә күңелең җитеп Коръәнне укырга керешсәң, нибары 1 томны җиңеп чыгу җитә. Әмнә күрү сәләтеннән мәхрүм булганнар махсус алымнарга таянып Луи Брайль шрифтын кулланып бастырылган шул ук Коръәнне 6 тапкыр артыграк вакыт җәлеп итеп укып чыгалар. Чөнки ул 1 томныдан үзегез күрәсез, дуслар, 6 томлыга әверелә. Менә сиңа күпме ихтыяр кеше, нинди зур теләк һәм күкләрдән җибәрелгән булса кирәк, кудрәт кирәк моның өчен. 6 том как-никак. Гаҗәпләнгән руслар әйтмешләр.
моңа өстәп күрү сәләтеннән мәхрүм булганнар, изге китапта язганнарны безнең кебек йөрәкләре аша гына түгел, бармаклары аша уздырырга, үткәрергә, бармак кышларындагы сиземләүләрен дә эшкә җигәргә мәҗбүрләр. Ярдәм иҗтимагый хәйрия фонды инде берничә ел дәвамында күрмәүчеләр өчен бүген күп тапкырлар рәхмәт итеп искә алынган Луи әфәнде Брайль шрифтына таянып Коръән бастыру акциясе үткәрә. Әлеге игелекле кеше уйлап тапкан шрифтта язылган Коръәнне күрмәүчеләргә тапшыруны күздә тотып оештырылган чара күрмәүчеләр өчен дә, китапны таратучылар өчен дә изге эшкә әверелә ахыр чиктә. Изге китап белән танышканнан соң укучы күңеленә җиңел булып китә. Ул яшәргә бер төрле этәргеч бирә. Язмыштан моңаючыларга диләр, акцияны оештыручыларда Коръән китабын кулларына төшерүдән бәхетле булган күрмәүчеләр үзләре дә. Шул ук вакытта табигый мохтаҗларга Коръән укырга мөмкинлеге ачкан кеше үзе дә иксез-шиксез хәйр нурына күмелә. Әлеге изге эштән ул һичшиксез лаеклы рәвештә бәрәкәт кабул итә. Башкарылган хезмәттән күңел йөрәк түрләрендә барлыкка килгән канәгатьләнү хисе хакында әйтеп торның инде кирәге дә юктыр бу очракта. Ихлас күңелдән изге эшләр кылганнар өчен бу табигый кичерешләр булса кирәк. Шулай бит дуслар. Үзәктә шалда яшәп иҗат итүче, телевидение һәм интернет аркылы инде күпләргә таныш Ринат Мусинның чын мәгънәсендә маңгай тирләрен түгеп ясаган картиналар галереясында күрергә мөмкин. Кайчандыр тешләр ярдәмендә рәсем ясарга керешкән Ринат, бүген инде теш һәм аңкаулары какшау сәбәпле матурлыкны әнә шулайрак булдыра икән. Биредә тырышып ясаган картиналарга хозурланып, сокланырга гына түгел, аларны сатып алып, ярдәм күрсәтергә дә була. Лаеклы талант иясенә. Сукырлар һәм начар күрүчеләр өчен махсус шашка һәм шахматларда булдырылган. Бүген без якыннан өйрәнгән, зур да түгел, кечкенә дә, әмма кызганыч ки, янәшәдәгеләр ярдәменә мохтаҗ үзенчәлекле бу дөньяда. Әлеге махсус эшләнгән такталарда шахматларның кырлары һәм гадәттә түгәрәк булган уенчыклары кеше бармаклар ярдәмендә җиңел генә тоя алырлык итеп ясалганнар. Мондый өстәлдәге майданчыкларда үзенчәлекле уеннар ярдәмендә көч сынашу күрмәүчеләрне тирәюндә ориентлашырга өйрәтүдә зур ярдәм булып тора дип белгечләр. Һәм беләсезме нәрсә, дуслар? Яңа гына искә алган тактадан ясаган әлеге уеннарны бирегә тормыш иткәндә дөрес адымнардан тайпылганнар. Суд карары нигезендә җәза алучылар ясап җиткерәләр икән. Һәм монда бер төрле фәлсәфи мәгънә дә бар сыман. Якты дөньяларда дөрес юллардан тайпылып, ирекләреннән мәхрүм ителгәннәрдән башка үзләреннән тырмаган, һич кенә дә үзләреннән тырмаган сәбәпләр аркасында иркен атларга сусаганнарга, чын-чынлап ярдәмгә мохтаҗ замандашларына ихластан ясап тапшырган бүләкләре булалар. Бирегә килүчеләр тырыша үз куллары белән булдырган гүзәллекне күрергә дә, тәм-томнарын да татырга була үзәктә. Теләсәң хәтта сөйләшә белгән компьютер белән танышырга да мөмкин әнә. Тик вакыт кына тыгыз. Якында күрше бүлмәдә чакырылган кунаклар көтә үзебезне. Көттермик әле бездә үзләрен. Алга атлык дуслар. Якын барыйк. Соңга калмыйк ди. Хәзер мин тапшырубыз кунаклары җыелган, йорт хуҗалык эшләре башкару өчен җайланган, киләнгән, җиһазландырылган бүлмә янәшәсендә. Кабинет домоводство диләр аны, еш кына аралашканда. Бик күпләр нинди генә милләт вәкиле булуына карамастан. Борчымасыннар әле үзебезне кино төшергәндә дияргә яратадыр минем мәрдус. Без дә узып барышларга язып калдырыйк әле үзебезнең итагатьле кисәтүебезне. Борчырга ярамый төшергәндә киноны дип. Кызыклы әңгәмә сөйләшүгә ният кылып киттекме?
Lari sen misiniz? Bik şatman hemen sokakta. Yağımlı yüzlerini görürge. Sizge kulakta kildim biter. Hiç oturasız iken. Hoş geldiniz. Siz de gidip durabız. Hoş geldiniz. Benim isimim Albert Bula. Siz nengişik isimlerinize tanışırlar. Меня зовут Расим, я сам с Оренбурга. С Оренбурга приехал вот сюда вот. В данный момент здесь проживаю, в Казани, 7 лет. И с семьей. Так, bu matır Men kız. Liliya, Fahim kızı. Bu arayla Gülçek'ten oğlundan derken Kozan'dayım, 8 yıldan beri turam. Şuna göre Kozan kızı deyip etsek, kadın deyip etsek de bu aklı. No Liliana bilmeyen kişi yok indi Tıyınza kanalında olduğu için tut tapkırlar şöyle çasarım başki artistka hem şabire. Былай бит. Тагын бер таныш излеп күрәмендә гел экраннардан күренә торган егет. Кем әле искәчелек үзән? Рафаэль улы Кадыров Марат булам инде. Казанда туган, Киров районында яшәйм. Депутат түгелме сез? Юк әле депутаттың ярдәмчесе генә. Нинди мәсьәләләр буенча? Инвалидлар безгә язып чыгалар, инвалидларга ярдәм итәбез. Молодцы, әфәрин. Әтегендән күрәм мин монда ялилә яшь бар, әллә юк, яшь тә түгел. Монда мәхәббәт ниндидер шауқымы күренеп тора. Кемнәр икән булар, ә? Assalamu alaikum. Men o'zim Tilashi rayoni Olamish avluundan turmushim bilan ismim Ilfat Giniyatullin. Hozirgi vaqtda mana turmush iпташim Olya bilan Tatarcha Oliya deb aytsangiz bo'lar. Belgorodskiy oblasti Bekina shaharida yashab yotamiz. Aliya ханым. Да. Всю правду говорят? Мен Махаррам Зинурова Худин була. Мен туым белән Саба районы Юлбат авылында тубызга. Аннан соң инде хәзерге вакытта Васильев поселогында торам. Монда бик каты матнячий дип әйтәмсең бер егетне күрәм әле. Прическасы да бит. رحمت Альберт абай. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Исмим Марсель Ибрагимов. Мин ярдәм фондында эшлим. Монда укытам. Аллага шөкер. Мин Казаннан. Кыраны син сөйләгәндә сандугачлар да сайрап туды ахырында. Синең арсеналда сандугачлар бар түгелме? Арсеналда бар. Сандугач, Gitme sandugaç, kanatları kaldırıp, tuğan yerini kaldırıp, bezde tuğup üstensin, şef suların eştensin. Sandugaç, sin gidersen min kalan. Dostlarıma jırlar eşen, canımı tatıp kalan. Мен Самара шәһәреннән килдем. Исемем Шәһид, фамилиям Шагвалеев. Монда ярдәм мәчетеннән чакырдылар да шул сүрәләр рәнҗегә, намазлар рәнҗегә дип. Шуның өчен килдем. Үземнең туган җирем Шенталинский район. Это Самарская область. Әбдики авылы. Тагын бер моңлы абый утыра. Янәшәгездә анда кәләпүше бар. Кара күзлегеннән кала. Кем була ул абый? Мин Рамил Асылбаев булам инде. Башкортстан яктарында биек Урал таулары арасында урынлашкан Белорет шәһәреннән булам инде. Рамил abi da Kuray'ın aptınların mı? Kurayımdı alıp geldim.
Афәрин. Тагын бер кунагыбызны таныштырмадыгызмы? Ул безнең каян килгән кыз? Мен килдем Астраханьнан, мен Марина. Я живу с родителями, да, я не скажу, что часто я как бы все, я приняла себя, то есть свой диагноз, да, свои заболевания, я себя даже как бы, я не воспринимаю понятие инвалид, если честно, не приемлю к себе, то есть я человек, да, с нарушением зрения, я с этим согласна, но то есть для меня понятие инвалид это как будто какой-то другой, абсолютно инопланетянин. Фәнис әфәнде, минем белгәнемчә Казанның Горький бистәсендә яшәгән. Ничек килеп җиттең бирегә? Шуып төштеңме таулардан? Горькийдан дию. Аллама шөкер, Горькийда яшәвем, эшләвем инде менә ярдәм мәчетендә урнашкан Тернәкләнү үзәгендә 04А адресы буенча Аллага шөкер, килергә насыйп була. Монда гына йөрүем түгел. Туры килә шәһәр буенча да йөрүем, һәм инде башка шәһәрләргә дә йөрергә Аллаһ Тәгалә насыйп итә. Авырлыклары чыкса да, шул вакытта җиңеллекләр дә була. Җайлы итеп Аллаһ Тәгалә рәхмәте белән килеп җитәргә насыйп. Һәм инде килеп, менә монда бер гаилә шикелле, чөнки гел кешеләрне көлдереп тә әйтәм, чынлыкта да шулай. Иемдә минем бер гаилә булса, үземнең яраткан кадерле гаиләм, эшкә килсә, мин эшкә генә түгел, үземнең икенче гаиләм янына килгән шикелле. Танышу белән таң калдырып әңгәмәдәшләремне үзләренә якын темаларга таянып, нәни генә бер уенын да тәкъдим иттем. Алар кыю һәм тәвәккәл кешеләр бер куркусыз килештеләр дә, рәхәтләнеп, җавапларын тоттылар тематик сорауларга. Француз Луи Брайан. Күбезгә таныш бит инде, шулай? Ничә яшендә сукырлар өчен уку усылын уйлап тапкан? Аңа ничә яшь була? Вариантлар? 12 яшь булган. 17? 12. Рядом. Нет, 16 лет он придумал. Да, 16. По некоторым источникам 15. А во сколько лет он ослеп? 6 лет. 6 лет. По другим данным, он ослеп в 4 года. 3. Потому что он играл мастерской отца. Да, отец был портной. Ой. И ножиком попал? Да. Потом в 5 лет оба глаза. С одного глаза перешло на второй. И как узнали. Кайсы илден Мәликә ханым Луи Брайан шрифты буенча ясалган, нәшр ителгән Коръәнне алып кайтты. Олар безнең Саудовская Аравияны. Сез беләсез бит. Кызыклы очрашып аралашуның дәвамы тамашачларны Казаннан Казанга тапшыруның киләсе чыгарылышында көтә. Әмин исә хәзер өстәл артыннан кузгалып торып, изгелек тулы үзәк белән танышкан арада туган уй-фикерләрем белән уртаклашуны дәвам итә. Бүген инде күп тапкырлар искә алган, сез экраннар аша күргән, биргә тормыш сыйфатын яхшыртырга өйрәнергә дип килгән янәшәдәгеләребезнең янәшәсендә күрәбез игелекле кешеләр бихисап. Нәкъ менә алар ярдәмендә язмыш тарафыннан рәнҗетелгән замандашларыбызның яшәешләре күпкә җиңеләя, күңелләре нурлана. Кемнәр өчендер беренче карашка өметсез караңгылык яктыра. Кайберәүләрнең йөрәк түрләрендә сыкрап яткан тирән тискәре хисләр акрынлап ямьле җырларга, матур шигырьләргә әверелә хәтта. Язмыш насыйп иткән авыр йөкләр күпкә җиңеләя кыскасы. Бирдә булып киткәннәрнең фикерләре бу хакта уртак. Шигъри юллар белән тасвирласаң бу хис-тойгыларны булайрак сүз тотарга мөмкин. Үзәккә үткән кыенлыклар кими, азая, юкка чыга бөтенләй юк. Игелек тулы бу үзәктә. Җирдә җәннәт пычмагын оештыручыларга шуңа да жәл түгел хәтта йөрәктә. Когда сюда приезжаю, отсюда уезжаю принцессой, потому что я здесь чувствую себя всегда прекрасно. Здравствуйте, я из Ростовской области, зовут Александр, у вас второй раз приехал, извините, по прямому, да, ну, действительно, как домой, вот не зря так все говорят.
Яңа гына сез экраннарда күргән Олы йөрәк иясе, без күрешеп сөйләшкән геройларның ихтыяҗларыннан чыгып, зур эшләр башкаручы, күңел түрләрендәге игелекле хисләргә таянып хезмәт куючы инде моннан берничә ел элек Төркия кинематографистлары төшергән Мөселман булу исемле күп сериялы, тетрәндергеч тирән эчтәлекле документаль фильмның төп герое булырга өлгергәнлеге дә ачыкланды очрашу барышында. Әлеге чын мәгънәсендә игелекле шәхес, күркәм кеше Гүзәл ханым Мәликә Гөлметдинова аның 13 инвалид баланы да сыендырган зур тату һәм матур гаиләсе хакында без кайчанда булса аерым сөйләрбез дип ышанып калам. Һич югында бүген без кунакка чакыру алдык мөхтәрәм кешедән. Зур хөрмәт белән һәм рәхмәтләребезне җиткереп. Чакыру өчен генә түгел, Казаныбызда башкарган изге гамәлләрен искә алып һәм ихлас игелекле эшләренә чын күңелдән сокланып баш итте. Инде 3 яшендә сукыр калган Ибраил үзенең кыска гына гомерен тамамлаганда 42 яшендә үзе уйлап тапкан һәм бары тик ул вафат булганнан соң гына дөнья күләмендә танылган. Һәм бүгенгә тикле күрмәүчеләр өчен алыштыргысыз булган ачышының рәхәттен күрмәгән кеше буларак, кешелек дөньясына мөрәҗәгать итеп, менә ниләр язып калдырган безгә үзенең соңгы бер хатында. Хәзер экраннар каршында күзләрегезне йомып, әлеге әдәби юлларны сукыр егет укыганын күз алдыгызга китерегез әле дуслар. Мине тыңлый диюм. Мәңгелек ышаныч өметнең матурлыгы минем күз алларымда һәр чак. Күз нурларын алырлык итеп балкып торуы Худайның катгый таләбе, җитди бер теләге булгандыр дип язып калдырган ул. Әллә аянып, әллә уйланып дуслар. Кечкенәдән дөм сукыр калып, үзен кулга алып һәм кәйфләрен төшермичә гел алга омтылып яшәгән шәхеснең хайран кызыклы биографиясенә күз атсаң, бу акыллы сүзләре белән килешми дә мөмкин түгел ахры. Вакыт табып, тамашачым, сезгә дә якыннанрак танышырга тәкъдим итәм әлеге мәгълүмат белән. Һәм шулай ук бүгенге тапшыру геройлары белән кызыклы очрашуның дәвамын карарга да онытмаска чакырып калам. Анда сезне энәле мөхәббәт серләре, талантлы кешеләрнең күңел түрләреннән агылып чыккан җыр-моң, шигъри юллары да һәм яшәешнең игелек тулы тормыш белән бәйле кемнәр өчендер алыштыргысыз тәҗрибә булырдай матур хикәяләре дә көтә үзегездә. Мин, например, күргән булсам, наверное, буларның берсен дә күрмәсем дә, белмәсем, ятырым шул бер дөньяда. Әлбәттә, әфәнде. Бик матур гына башланган сорау иде бу. Бәлки егеш белән баттыгыз аны. Шәйшәбез дә, сөйләшәбез дә. А в любовь верите? А в любовь? Честно, нет. Уже нет. Почему? Были разочарования какие-то? Ну, возможно. Ну, что такое любовь? Это любовь, это же уважение. Это уважение, это самопожертвование. То это да. Хәзергә пока-пока һәммәгезгә. Лайыклы геройлар белән кабаттан очрашканга, үзләре белән гөрләшеп, серләшеп һәм җырлашып сөйләшкәнгә кадәр.